Авылларда гына буладыр ул егетләрнең менә дигәне. Алар гына белә бәхетләрнең туган якта гына икәнен. Бар әле авылларда менә дигән зәһәр егетләр, ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Ут уйнаткан алар кулы белән нинди матур йортлар төзелә. Майданнарда ирләр көрәшкәндә сөлгеләрдә шартлап өзелә. Бар әле авылларда менә дигән зәһәр егетләр, ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Никадәрле кырыс булсалар да күңелләре матур һәр вакыт. Яратсалар чынлап яраталар, сөйгәннәре өчен җанны ачып. Бар әле авылларда менә дигән зәһәр егетләр, ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр.